Чыгарылышыбызны Татарстанда нәшер ителүче газета, журналларда игътибарга лаеклы язмаларга күзәтү белән дәвам итәбез. Матбугат күзәтү сәхифәсе белән гадәттәгечә журналист Миңназыйм Сәфәров таныштыра. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Илдә ниләр бар икән дигән сорауга татар газета журналлары күзлегеннән карап җавап эзләүне дәвам итик. Шушы араларда Мәскәү, Түбән Новгород һәм безнең Казанда бутулизм дигән шиир баш калкытты. Алай гына да түгел. Диңгез балыгы, фасоль һәм алма кушып ясалган салат ашап агуланганнан соң бер кеше үлгән, 200-дән артыгы хастаханәләргә озатылган, 38 кешенең хәле авыр дип табылган дип яза Шәһри Казан газетасы. Тиз арада әлеге салат ясау белән шөгыльләнүче цехның эшен дә туктатканнар. Әзер азыкка заказ бирергә күнеккән халык өчен бу саллы кисәтү. Ә безнең әбиләр исә бу турда ишеткәч булай диярләр иде. И бисмилла әйтеп, үзең әзерләгән ризыкка җитәмсең инде. Кине зиология. Татар кешесе өчен әйтүе дә авыр булган бу сүзнең артында баксаң дәвалау усулы ята икән. Грекчадан тәрҗемә иткәндә бу кешенең хәрәкәтләнүе турындагы фән дигәнне аңлата. Шәһри Казан газетасы журналисты үзлегеннән шундый гыйлемнәрне үзләштергән бер ханым белән сөйләшеп, укучыларга әлегә медицина тарафыннан танылмаган дәвалау усулы турында төшендергән. Баксаң, шундый заманча шаукымга бирелеп, акча эшләүче кемсәләр дә күбәйгән икән. Нәрсә дисең инде? Ышансаң, гап-гади чишмә суы да могҗизалы нәтиҗә бирә ала. Ә инде ышанмыйсың икән, андый кешеләрдән ерак торып, әби-бабайлар әйткәнчә, хәрәкәттә бәрәкәт дип яшәүеңне дәвам ит. Менә шул була сиңа кинезиология. 1 июльдән ил күләмендә коммуналь хезмәтләр өчен тарифлар артты. Татарстанда ут, су, газ бәяләре 10,8% арта, дип борчылуын белдергән Ватаным Татарстан газетасы. Яңаша түләү кагазларын августта китереп җиткерәчәкләр икән. Нишләмәк кирәк? Рәхәткә яләнгән безләргә хәзер артка юл юк, күп мәйтсәләр дә түләмичә булмый. Исән-сау булып эшләп торучыларга андый түләүләр артык авыр булмаса да, ялгызак әби-бабайларның чамалап кына бирелгән пенсияләре җитәр микән ул артуларга? Газетадагы "Гомер узды, бәхетем генә булмады" дигән язманы укыганнан соң шундый нәтиҗәгә киләсең. 94 яшьлек Рауя әбигә әнә өстенә ишелеп төшкән авырлыкларны авыл җирлеге дә җиңеләйтә алмый икән. Гомере буе хөкүмәткә бил беккән карчыкның проблемасын хәл итү өчен акча кирәк. Аны табу юлы күренми. Шулай шул безнең илдә. Бирүдән элек алагына беләләр дип нәтиҗә чыгарасың бу язманы укыганда. Милли музыка нинди була? Хатын-кыз һәм ир-ат композиторлар арасында аерма бармы? Талантлы татар музыкантларын читкә җибәрмәс өчен ни эшләтергә кирәк? Әлеге һәм башка сорауларга җавапны Ватаным Татарстан газетасы журналисты, композитор, музыкант Миләүшә Хәйруллина белән бергәләп эзләгән. Әйе, телне музыка гына түгел, шул көйләрне кулланып яшәүче һәр кайсыбызда саклы икәнлекне онытмыйча яшәүчеләрдән булсак дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик.